Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala Rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salam ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bizni tinglovchi hurmatli musulmon ham musulmon qarindoshlarimiz, Rabbimiz Allohning salami rahmati ham barakati bo'lsin har barchalarimizga. Bugungi сөйләнә торган безнең мәсьәлә, тема ул намазга кагылышлы булыр. Намазның әһәмияте. Иң беренче Аллаһ субханаһу ва тааля намазны Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва салламга фарыз кылды. Ягъни Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям Миграж вакытында, ягъни күккә ашкан вакытта Аллаһ Тааля Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва салламга 50 вакыт намазны фарыз итте. Ләкин инде Аллаһ Тааладан сорый торгач, Раббыбыз Аллаһ 50 урынына 5 вакыт намазны калдырды. Ләкин шушы 5 вакыт намаз өчен Раббыбыз Аллаһ Тааля барбер 50 вакыт намаз укыган әҗр савапны яза. Ни өчен? Чөнки өммәт ул инде 50 вакыт намазны күтәрә алмас дигән шундый бер борчылу бар иде. Аллаһ субханаһу ва тааля намаз эченә күп төрле серләрне яшерде һәм Коръәндә шул ук турыда әйтте. Инна салата танха анил фахшай вал мункар. Намаз кешене бузыклык һәм яманлыктан саклый. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә намазның эченә шушындый зур дава язган. Кешедә үзен үзе тотуына шушындый ихтияр булдыру һәм шушы ихтияр көче белән намазны укып, инде яманлыклардан, начарлыклардан тыела алу. Әлбәттә бу аңлаган кеше өчен зур нигъмәт һәм зур бер бүләк. Чөнки намаз укыган кеше әлбәттә гөнаһлардан читләшә башлый. Ул инде әлбәттә гөнаһ эшләрдән саклана башлый. Чөнки аның укыган намазы бар. Ул шушы намазын саклый. Һәм намаз адәм баласын әлбәттә инде җәннәткә кертә торган бер шушындый юл. Чөнки безнең шушындый бер әйтем бар. Тәһарәт намаз ачкычы, намаз җәннәт ачкычы. Ягъни кеше тәһарәт ала намаз укыр өчен. Тәһарәтсез намаз дөрес түгел. Инде намаз укый җәннәткә керү өчен. Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә иң беренче сорау бирәчәк: намазларыңны үтәдеңме? Кая синең намазларың? Ягъни намаз ул нәрсә? Намаз ул Аллаһ Тәгаләнең хакы. Аллаһ Раббыбыз безгә гомер биргән, Раббыбыз Аллаһ Тәгалә безгә яшәеш биргән, Раббыбыз Аллаһ Тәгалә безгә шушы җир шарын бишек кылган. Һәм шушы бөтен ниъмәтләрне биргән. Раббыбыз Аллаһ безне җир йөзенә булай гына җибәрмәде. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә безне кайгыртып тора. Ягъни безнең тормышыбыз, яшәешебез тәртип булсын өчен. Чөнки карагыз, намазда шундый хикмәт бар. Көнгә 5 вакыт намаз, иртәнге, илә, икенде, ахшам, ясту. Һәрберсенең үз вакыты бар. Ягъни кеше шушы намазларны укып, үзенең вакытын төгәл бер аралыкларга бүләк килеп чыга. Ягъни иртәнге намаз белән илә намазы арасында кеше нәрсә эшли? Илә намазы белән икенде намазы арасында кеше нәрсә эшли? Икенде намазы белән ахшам намазы арасында нәрсә эшли? Ахшам белән ясту намазы һәм ястудан соң нәрсә эшли? Адәм баласы шушы намазлар арасына үзенең көндәлек мәшәкатьләрен тутырып куя. Ягъни инде шушы көнен, ул инде хәзерге телдә атала time management дип, бүлү, аны төгәл һәм кирәкле итеп куллана алу, вакытны әрәм-шәрәм итмәү, шулай ук күңел тынычлыгы. Аллаһу акбар дип тәкбир әйтеп намазга басканда, әйтелә хәтта инде кулларны күтәргәч, кул арты белән дөньяны артка ыргытасың һәм Аллаһ Тәгалә каршына басасың. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә каршына баскач, нинди ният белән, нинди теләк белән, нинди дугалар белән, нинди сүзләр белән син басасың, әлбәттә кешенең күңелендә шушындый бер уй фикер булырга тиеш. Моны Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте. Аллаһ Тәгаләне күргән шикеллек итеп укы намазыңны. Әгәр дә алай булдыра алмыйсың икән, ул сине күреп тора торган итеп булса да укы диде. Менә шушыннан килеп чыга да инде Аллаһ Тәгалә каршына басып шушы намазны үтәү адәм баласының дөньясын да, ахирәтен дә тәртипкә китерә. Аның күңел халәтен, ичке һәм тышкы халәтен тәртипкә сала. Ягъни намаз ул адәм баласын бу дөньяда да, ахирәттә дә бәхеткә илтә торган шушындый зур гамәл. Әгәр дә адәм балаларына шушы намазны укы, әйдә шушы намазга бас, әйдә намазыңны торгыз, әйдә инде намазыңны булдыр дигән сорау белән килсәң, ягъни тәкъдим белән килсәң, адәм баласы шушыннан качу ягын карый. Ләкин бит асылда карасак, Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләр өчен шөкер буларак кеше намазын үтәргә тиеш. Ни өчен соң әле безнең күп кешеләр намаздан читләшә, намаздан читтә? Аллаһ Тәгаләнең халәтенә карасак, Раббыбыз Аллаһка бернинди авырлык юк. Бөтен кеше бер мизгелдә намазга басырга мөмкин. Аллаһ Тәгалә моны эшли ала, ул аңа авыр түгел. Ул бул дип әйтә һәм бу шулай була.
Ләкин Аллаһ Тәгалә тели икән, бөтен кеше гөнаһкар булып та яши ала. Ләкин монда кеше уйларга тиеш: намаз нәрсә бирә ул миңа? Намаз. Намазда нинди хикмәтләр бар? Аның хәсиятен, аның дәрәҗәсен, аның бөеклеген адәм баласы аңларга тиеш. Намазга баскан кешеләрнең күбесендә шундый бер үкенү бар. Ни өчен иртәрәк басмадым икән? Ни өчен иртәрәк мин моны өйрәнмәдем икән? Иртәрәк шушы намазга басасы калган икән? Ләкин битарафлык дип әйтимме, кешенең сансызлыгы дип әйтимме, кайсы сүзне әйтсәң дә, инде кайсыдыр кемгәдер бәлки кагыладыр, бәлки кемгәдер инде кагылмыйдыр. Кемдер әйтә, пенсияга чыккач укырмын, кемдер әйтә, бераз вакыт үткәч укырмын. Ләкин вакыт җитми, вакыт үтеп китә, без аны югалтабыз, безнең көн артыннан көн югала, намаз үтәлми. Ләкин җәмәгать, бу дөньядан киткәч, Раббыбыз Аллаһ каршына баскач, иң беренче сорау шушы намаз турында икәнен әгәр дә без онытмасак, Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәргә без әлбәттә ашыгыр идек. Шуңа да хәзерге көндә мөмкинлекләр бик күп. Инде кеше төрле яклап уйлый ала, төрле яклап фикерли ала. Әлбәттә, моның өчен бик мөһим кешенең әйләнә-тирәсе. Иптәшләрең нинди, син шундый. Әйләнә-тирәң синең нинди, син шундый. Әгәр дә син яхшылар белән йөрисең икән, яхшы буласың. Начарлар белән йөрисең икән, син яхшы булсаң да сине начар дип әйтәләр. Шуңа күрә кеше намаз укучылар яннарак йылыша икән, әлбәттә, ул инде намаз укучы була. Әгәр дә кеше инде намаз укыган халәттә башка мөхиттә яши икән, аңа әлбәттә инде ул мөхиттә намаз укуы авыр. Шуңа күрә киңәш нинди? Дусларыңны кара, иптәшләреңне кара. Кемнәр белән син дуслашасың? Яхшылар беләнме, начарлар беләнме? Намаз укучылар беләнме, намаз укымаучылар беләнме? Әлбәттә, инде кеше шушы сорауларга үзе җавап бирергә тиеш. Һәм Аллаһ Тәгалә каршына кайтканда, Раббым каршында мин нәрсә җавап бирәм? Иң мөһим шушы сорауга әлбәттә кеше шулай ук үз-үзенә җавап бирергә тиеш. Менә шушы мәсьәләдә мин пенсиягә чыгып җитәмме? Мин ул вакытка кадәр яши аламмы, әллә юкмы? Монда инде һәркем үзенә үзе сорау бирергә һәм шушы эшкә үзе иң беренче булып атларга тиеш. Чөнки кешенең теләге булмаса, күпме генә аны үгетләсәң дә, күпме генә аның артыннан йөрсәң дә, ул әлбәттә бу эшне эшләмәячәк. Моңа әлбәттә ихтыяр көче һәм кешенең теләге кирәк. Аллаһ Тәгалә кушкан шушы намазны инде һәрберебезгә дә вакытында тиешенчә үтәп, шушы дөньяда да инде безгә Аллаһ Тәгаләнең тәртибе буенча яшәүче һәм ахирәттә дә шушы намазларыбыз өчен сөенүчеләр җөмләсеннән була алсак иде. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ.